Чираттагы сәламебез зур Чиркли авылына аша. Мөхтәрәм якташыбыз Фагилә Сагадиевна Бирюкова бүген үзенең тантаналы гомер бәйрәмен каршылый. Әлеге матур туган көне белән аны улы Усман, кызлары Зөлфия һәм Мәрьям гаиләләре белән котлыйлар. Безнең әниебез Пенза өлкәсе Олы Труев авылында дөньяга туа. Язмыш җилләре аны 1974 елда Кузнецк шәһәренең медицина училищесын тәмамлата. Аннары шәһәр хастаханәсендә 1 ел практикасын узгач, ул 1975 елдан алып 40 ел башлап Никулино станциясендә, аннары Чиркли авылының амбулаториясында армый-талмый үз һөнәре буенча эшли. Өстәвенә ул яраткан тормыш иптәше, кадерле әтиебез белән гаилә корып, 3 бала тәрбияләп үстерергә дә өлгерә. Әйе, үз тырышлыгы белән ул хезмәттәшләре арасында да гомумән киң күңеллелеге, һәр чак ярдәмгә ашкынып яшәве белән авылдашлар арасында да абруй казана. Гомере буе без әти-әниебез белән горурланып яшәдек. Әниебез гаиләбезнең учагын дөрестән дә җылыта алырлык, хатын һәм ана вазифаларын төгәл үтәп килде. Бүгенге көндә инде олыгайып, һәммәбезнең дә үз гаиләләре булса да, без барыбер аның өчен һаман сабый сыман. Әниебезнең бер уникаль ягы бар. Ул гомер буе без бу тормышта бары кунак кына дип әйтеп, ахирәттә матур яшәр өчен изгелек кылырга өйрәнегез дип безне тәрбияләде. Бүген исә Раббыбызның туры юлыннан барып, 5 вакыт намазын калдырмыйча, кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып, без балалары, оныклары һәм гомумән бар туган кардәшләре, дуслары өчен дә ул үрнәк булып яши. Раббы моңа үзе 2 дөнья бәхет сәгадәтен насыйплар кылсын. Кадерле әнкәебез, сиңа бүген аеруча олы мәдхия җырлыйсы килә. Саулыгыңны кызганмыйча, вакытың белән санашмыйча, без дип ақталып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Хәлдән килгән кадәр мәңге түләнмәс бурычыбызны синең алда үтәргә тырышырбыз. Синнән бер генә соралу, озак яшә. Синең исәнлегеңә шатланып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Әниебезнең туган көне, ул бит безнең фәрештә. Хәер фатихасы аның юлдаш безгә һәр эштә. Аның бары карашыннан бар уйларын аңлыйбыз. Әниебездән башка әле 1 минут тора алмыйбыз. Кадерледән дә кадерле, якыннан да якыны. Әни диеп дөрләп яна безнең йөрәк ялкыны. Рәхмәт сиңа булган өчен, безне үстергән өчен, балаларым дип ақталып, куйдың булган бар көчен. Сиңа теләк, матур картлык, озын-озак гомерләр, балаларың сине котлап, мәхәббәтен бирерләр. Әбием дип эндәшәләр, сине сөеп оныклар. Алар да безгә кушылып, бүген һәммәсе котлар. Матур җырлар сиңа диеп, сайлап куйдык бүләккә. Үрдек саулык, олы шатлык, тыныч картлык теләккә. Кадерле Фагилә Сагадиевна, бала оныкларыгызның мәхәббәте аларның юллаган теләкләрендә чагыла. Тагында бәйрәмегезне бизәп, бүләккә җыр да сезгә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Şeşlerimde ağardı dime, uylama enkey kartlık tulunda, balında üsken şeşekler gibi yayıldı enkey senin yanıma. Enkey
Әнкәй қартаймалы, сен бит безнең йөрәк җылысы. Үтте гомерләрди кайгырмалы, безгә гөрләп яшисең. Бишек җырларым безгә җырладың, үстердең безне, сөйдең назладың. Таралыштык без төрле якларга, без барыбыз да рәхмәтле сиңа. Картаймалы, әнкәй картаймалы, син бит безнең йөрәк җылысы. Үтте гомерләрди кайгырмалы, безгә гөрләп яшисең. Әле дөньяда бар бит әнкәйләр, сакларга кирәк безгә аларны. Картаймасыннар, мәңгегә калар әнкәйләр безнең тормышының яме. Картаймалы, әнкәй картаймалы, син бит безнең йөрәк җылысы. Үтте гомерләрди кайгырмалы, безгә гөрләп яшисең. Картаймалы, әнкәй картаймалы, син бит безнең йөрәк җылысы. Үтте гомерләрди кайгырмалы, безгә гөрләп яшисең. Безгә гөрләп яшисең. Картаймалы, әнкәй картаймалы.